Апас районында түзү һәм түзүкләндерү эшләре дәвам итә. Бүгенге көндә 100 еллык тарихы булган Кояшкай балалар бакчасында зур хезмәт башкарыла. Бинаның төбәсе ябылган, тышкы яктан ул керамик гранит белән тышланган. Кирүү юлларын тигезләү эшләре бара. Төзекләндерүне 1 августка төгәлләү планлаштырыла. 150 бала яңа бина бусагасын атлап керәчәк. Төзекләндерү эшләре 70 миллион сумга төшә. Хезмәтне Заман төзелеш оешмасы алып бара. Ол шушындай тіске кіріп бара енді. Міне бұсысы біздің спортзал, шушындай бола. Міне кірген прихожий балаларының шушындай матур кісі шкафлармен жиһазландырылашақ. Енді міне біз шуша зданиенің крышасын алыштырудан башладық. Крыша алыштырылды, бүлмелер тулысынша төзекләндерелде. Тышкы як бик матур иттереп тышланылды. Шулай итеп яңалыкларга килгәндә, Кояшкай балалар бакчасы үз эченә яңа спорт залын, бию, заманча логопед бүлмәсен, музей, аш-су бүлмәсен ала. Бигрәк тә федераль программаны тормышка ашыру өчен безгә шушы юнәлешләрне истә тотып инде төзүчеләр каршы килмәделәр, безгә шушындый матур мөмкинлекләрне булдырдылар. Күпләрне борчыган мәсьәлә дә хәл ителә. Балалар бакчасы янында машиналар өчен кую урыны ясала. Алия Галиуллина, Гөлназ Вәлиева, Татарстан яңалыклары, Апас районы.